татар телен һәм Татарстан Республикасы яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергә зур эш алып барыла. Республиканың матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлим Гәрәев туган телләрне һәм гореф-гадәтләрне саклауда журналистларның өлеше зур ди. Республикада яшәүче халыкларның бердәмлеге мөһим, чөнки бу татулыкны какшатырга теләүчеләр табылып тора. Ялган мәгълүматны дөресеннән аера белергә кирәк. Противостояние бросовым и фейкам становится задачей номер один. Безнең алда торган төп бурыч фейклардан, провокацияләрдән саклану. Россиядә нәкъ менә милли республикаларга карата мәгълүмати һөҗүмнәр оештырылганын без инде беләбез. Мисаллар бар. Без бу мәсьәләне һәрчак анализлап торабыз. Мәгълүмати яктан гына түгел, технологик яктан да нык булу сорала. Бүген җаваплылык бермә-бер артты ди Айдар Сәлим Гәрәев. Социаль тикшерүләр күрсәткәнчә, рәсми матбугат чараларына ышаныч арткан, чөнки алар мәгълүматны тикшергәч кенә тарата. Сегодня доверие аудитории вернулось. Хәзер аудитория традицион журналистикага әйләнеп кайта. Төгәл мәгълүматкә таяналар. Без бүгенге шартларда үзебезнең төп бурычларыбызны онытмаска тиешбез. Җәмгыятьнең кайта авазы булып, проблемаларны ачу, җиткерү һәм хәл итү юлларын эзләү. Быть глашатаем общества, вовремя увидеть проблемы, озвучивать их, инициировать решения. В этой ситуации, конечно, нужно учиться выявлять всю неправду и каким-то образом стараться фильтровать информацию. Мәгълүматны тикшерү шарт. Акны карадан айыру бик тә мөһим. Кайбер очракларда хәтта тәҗрибәле журналистлар да алданганнарын сизми дә кала. Татарстан матбугат иң үсештә булган төбәкләрнең берсе. Бездә 3000-гә якын кеше журналистика тармагында хезмәт куя. Соңгы елда каләм ияләре интернет мөмкинлекләрен күбрәк файдалана башлаган. Радиода реклама күләме арткан, телевидение ышанычны арттырган. Коллегиядә Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әсхәт Сәфәров та катнашты. Аның әйтүенчә, Татарстан журналистлары уңышлы эшләй. Быел тагын да җаваплы ел булачак. Россия президентын сайлау, киләчәк уеннары, БРИКС саммиты һәм башка чаралар үтү көтелә. Нинди вакыйга булмасын, дөрес һәм объектив мәгълүмат җиткерү, шул ук вакытта халык мәнфәгатен кайгырту, тәрбияви эш алып бару зарур. Республиканың масса күләм мәгълүмат чаралары дәүләт һәм республика халкы арасындагы элемтә мәйданчыгы булып тора. Шул ук вакытта халык белән эшләү сезгә зур җаваплылык та йөкли. Хайп артыннан гына куып, сары контент белән мавыкмагыз. Укучыларның игътибарын чын мәгънәсендә мөһим социаль әһәмияткә ия булган бүгенге көн турында гына түгел, бәлки киләчәк буыннарга калачак мирас турында уйланырга тергән сүзләр белән җәлеп итәргә тырышыгыз. Республикадагы масса күләм мәгълүмат чараларында алга таба заманча технологияләр һәм ясалма интеллект куллану бурычы куелды. СВО зонасында эшләүче журналистларның хезмәте аерым билгеләп үтелде. ТНВдан Зөфәр Дәүләтшин, Андрей Ключников һәм Булат Абдульмановның эше югары бәяләнде. Позвольте искренне поблагодарить за вашу работу, самое главное, за вашу смелость и отвагу и мужество. Рахмат сезгә бик. Быел Татарстанда фәнни технологик үсеш елы, шуңа да журналистлар фәннәр академиясе галимнәре белән актив эшләсен дигән теләген җиткерде Рифкат Миннеханов. Нигездә масса күләм мәгълүмат чараларында социаль, икътисади, гуманитар, экология белән бәйле темалар яктыртыла. Быел тагын да тыгызрак элемтәдә эшләрбез дип өметләнәм. Элеккеге заманнарда мәгълүматны халыкка менә шулай велосипедлар белән йөреп өләшкәннәр, бүген хәбәр яшен тизлеге белән тарала. Бер карасаң, велосипедны яңадан уйлап табарга кирәкми дә кебек, ул инде бар. Шулай да бүгенге заманда дөрес һәм төгәл мәгълүматны үтемле һәм кызыклы итеп халыкка җиткерү масса күләм мәгълүмат чараларының төп бурычы булып кала. Коллегия ахырында күркәм традиция буенча дәүләт бүләкләре тапшырылды. Ильшату Юнусовичу, генеральному директору акционерного общества телерадиокомпании «Новый век». ТНВның генераль директоры Ильшат Таминов Татарстан рәисенең рәхмәт хатына лаек булды. Аның беренче урынбасары Ильшат Сафиуллин фидакар хезмәте өчен медале. Иртәнге тапшырулар дирекциясе мөхәррире Алсу Асхадуллина республика агентлыгы грамотасы белән бүләкләнде. Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.